ағайындар, көрем, тәмле тамақлар инде экран башына җыелган. Олайса әйдәгез, озак сөйләп тормыйча чизкейк пешерик. Безгә кирәк булачак 800 грамм отланмай сыры, 250 грамм шикәр пудрасы, ярты чәй кашыгы тоз, 1 аш кашыгы крахмал, 2 йомырка сарысы, 150 грамм каймак, 200 грамм уалып тора торган печенье, 100 грамм сыер мае. 800 грамм отланмай сырын, 250 грамм шикәр пудрасын, ярты чәй кашыгы тоз һәм 1 аш кашыгы крахмал белән бергә болгатабыз. 2 йомырка сарысы һәм 150 грамм каймакны әкренләп болгата бергә кушабыз. 200 грамм уалып тора торган печеньены бүлмә температурасындагы 80 грамм сыер мае белән болгатабыз. Әзер массадан чизкейкыбызны төбен ясыйбыз. Аны 10 минутка 180 градуслы газ миченә тыгабыз да әзер булгач суынырга калдырабыз. Әлеге массаны әзер нигезгә салабыз һәм 40 минутка 180 градуслы газ миченә тыгабыз. Әзер чизкейкны суытабыз. Бу тортны пешерүе бик җайлы һәм аны бөтен кеше дә бик ярата. Ләкин онытмагыз, газ миче белән кулланганда олылардан ярдәм сорагыз. Гаиләгезне бу торт белән куандырыгыз. Хуш-хуш!